Хөнәр фестивален башка фестивальләр белән чагыштырып карасак, аның төп үзенчәлеге нидә? Үзгәртәсебез килә. Режиссер чынлап тулы канлы шәп спектакль чыгарсын өчен театрның эчендәге бөтен механизмнар эшләргә тиеш. Һөнәри белгечләрне гел яңартып торырга, аларның белемнәрен арттырып торырга кирәк. Менә без киләчәктә фестивальнең шул ягына да басым ясыйсыбыз килә. Менә бу эшчәнлекләр театрның төп эшенә хилафлык китермиме? Ничек уйлыйсыз? Театрның бит әле тышкы репутациясе дигән ягы да бар. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыруыбызда фестивальләрнең театр тормышына йогынтысы турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның қонағы Кореев театрының директоры Луиза Янсуар. Хәерле көннәр, исәнмесез, хуш килдегез. Ничек кәефләрегез? Аллага шөкер. Барсызда тәртиптә? Эшлибез, яңа елларны көтәбез һәм әзерләнәбез тамашачыларга премьераларны күрсәтергә. Менә бит, сезне күрүебезгә без ихлашабыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8 532 55. Луиза Николаевна, әңгәмәбезне башлар алдыннан әйдәгез әле Кореев театрының тарихы белән танышып үтик, һәм әлбәттә инде тамашачыларыбызны да таныштырып үтик. Игътибар экранга. 1987 елның июле татар яшь тамашачы театры тууының гомум кабул ителгән датасы булып санала. Ләкин аның башлангычына 1919 елда Алафузовларның эшләр театрында балалар театр труппасы төзелүен дә кертергә кирәк. Инде соңрак 1932 елда режиссер һәм педагог Касым Шамил тырышлыгы белән балалар театры ачыла һәм 2 ел эшли. Соңрак татар яшь тамашачы театры кабат тамашачылар өчен ишекләрен ача, труппа составына ГИТИС тамамлаган актерлар керә. Театр төзергә ясалган 3нче талпыныш кына уңышлы тәмамлана. 1988 елның 25 февралендә режиссер Фәрит Хәбибуллин җитәкчелегендәге Намус хөкеме спектакленең премьерасы була. 1991 елның 4 ноябрендә аңа дәүләт театры статусы бирелә. Ул Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры дип йөртелә башлый. Габдулла Кариев исемендәге театр төрле театраль, шул исәптән халыкара фестивальләрдә дә актив катнаша. Коллективның барлык җиңүләре дә туктаусыз иҗади эзләнүләр нәтиҗәсе. Театрның җитәкчесе, әйдәп баручы лидеры Луиза Шарова да коллективка, аларның иҗат юлына яңа сулыш төшерде. Шуннан да Кореев театр тормышында фестивальләр зур роль уйный. Һәм әле шушы көннәрдә генә Казаныбызны гөрләтеп, шаулатып, һөнәр фестивальдә үтеп китте. Һәм әйтергә кирәк, бу сезнең өчен шулай ук яңа тәҗрибә булды. Шулай бит? Шәхсән минем үзем өчен оештыру ягыннан караганда бу минем өчен беренче һөнәр булды. Гәрчә мин аны еллар буе карап килә идем, спектакльләргә йөри идем, обсуждениеларда була идем. Шуңа күрә читтән карашка караганда, ичтән караш ул бөтенләй мөнәсәбәтне һәм карашны үзгәртте һәм тагын да кадерлерәк булып әверелде. Әнә шушындый масштаблы фестиваль сезне куркытмадымы? Ничек алынырга булдыгыз? Гомумән ул теге театрга килгән вакытта, әгәр дә син инде килергә, аяк басырга карар кабул иткәнсең икән, аның бернинди масштаблары да куркытып калырга тиеш түгелдер инде. Ул синең беренче карарың һәм аннары адымнардан гына тора дигәндәй. Һөнәр ягына килгәндә безнең Мин бик шатмын, чөнки безнең команда инде аны үткәргән иде. 2 ел ул Галиәскәр Камал театрында күп еллар уңышлы эшләп килгән ул фестиваль, уздырылып килгән фестиваль. Ул бит инде 2 ел дәвамында уздырылган иде менә шушы яшьләр театры канаты астында. Һәм команда аның бөтен алгоритмнарын, механизмнарын нигездә нечкәлекләрен белә иде. Шуңа күрә аның теге оештыру якларында ул кадәр безнең өчен зур авырлыклар булмады. Инде аның ничек дип әйтим, эштәлеге ягыннан без кураторы Нияз Игламов белән, баш режиссерыбыз Ренат Аюпов белән һәм безнең театрның Зафлита Ләйсән Фәйзова белән бергәләп утырып уйлаштык һәм нәрсәләр сайларга икәнлеген программасын төзегән вакытта без менә төрле
ничек дип әйтим, кыенлык дип әйтергә дөрес түгелдер инде. Төрле шундый сораулар туды бездә, чөнки ул бит инде яшь режиссура фестивале. Кайчандыр ул диплом спектакльләрен күрсәтүдән яшьләргә Фатиха бирү, юл бирү нигезләмәсе белән башланган фестиваль. Һәм менә без быелгы премьераларны карап чыкканнан соң Татарстан күләмендә һәм Россия күләмендә нинди китерергә мөмкин коллективлар бар. Без яшь режиссерларның инде урта буынга, үзебездәгеләрнең нигездә урта буынга җитеп килгәнлеген абайлап алдык. Яңадан яңа яшьләрне табарга кирәк икәнлегенә. Әйе, быел безнең фестивальнең яше өлкәнрәк булды. Яшь режиссура дигәндә, гәрчә мин үзем алай яшьләргә градацияларга аерып йөртү яклы түгел. Ләкин бик кызыклы безнең килде коллективлар, бик кызыклы спектакльләр алып килделәр. Без басым ясарга тырыштык нәкъ менә теге затлы спектакльләргә һәм үзебезнең мәйданда үткән спектакльләрдә инде эзләнүгә, экспериментка йөз тоткан һәм шул ук вакытта яшьләр, студентлар, укучылар өчен кызыклы булганнарына мин бик шатланам. Без Орликин фестиваленә барганда быел Петербург шәһәренә күреп кайткан идек. Юлия Каландришвили дигән яшь режиссерның «Цацики» спектакльләр циклын һәм ул безгә бик ошады. Без шөкер, без аны алып килеп үзебезнең театрда күрсәтә алдык. Шулай ук безнең Казахстаннан, Акмолинск өлкәсеннән килгән театрның Макдонах әсәре буенча күрсәтә алдык спектаклен. Ул шулай ук теге яңаша тәҗрибә, эксперимент форматында эшләнгән спектакль. Миңа калса, ул Казан тамашачысы өчен дә кайчан әле барып Казахстанга карыйсың, үзенә бер шундый яңа сулыш. Үзебезнең коллективларны чакырган вакытта шулай ук миңа аннан соң һөнәрнең һәрвакыт кадерле иде белем бирү программасы. Быел белем бирү программасында миңа бик лекциялар форматы ошады. Киләсе елга инде без үзгәртәсебез килә, яңартасыбыз килә һәм ул турыда инде киләсе елга утырып сөйләшербез әле тагын дип уйлыйм. Алла бирсен. Менә шулай да һөнәр фестивален башка фестивальләр белән чагыштырып карасак, аның төп үзенчәлеге ниде? Менә нәкъ өстенә бастык. Төп үзенчәлеге дигәндә, әйткәнемчә, ул бит яшь режиссерларга юл бирү, теге ничек дип әйтәм, профессиягә, һөнәргә билет бирү кебек нигезләмә белән эшли. Исеме дә шуңа бәйле, шулай бит? Исеме дә шуңа бәйле. Ләкин театр бит әле ул режиссердан гына гыйбарәт түгел. Режиссер чынлап тулы канлы шәп спектакль чыгарсын өчен театрның эчендәге бөтен механизмнар эшләргә тиеш. Без аны бик яхшы беләбез. Цехлар тулы канлы эшләргә тиеш. Спектакль сәхнәгә туып беткәнче аның һәр детален эшли торган кешеләр менә ул театрның шулай ук ничек дип әйтим, аларның һөнәре гел күз уңыннан читтәрәк кала. Һәм сер түгел, безнең үзебезнең театрларга профессиональ югарылыкта эшли торган нәкъ менә шул теге цехларны ныгытырга кирәк театрлар бар әйме. Ул яктан һөнәри белгечләрне гел яңартып торырга, аларның белемнәрен арттырып торырга кирәк. Без киләчәктә фестивальнең шул ягына да басым ясыйсыбыз килә. Программаны сайлаган вакытта да һәм инде белем бирү программасын эшләгән вакытта да насыйп булсын. Алла бирсә. Аннан соң бит инде Габдулла Кариев театры үзе Камыр Батыр спектаклен тәкъдим итте, шулай бит? Һәм белүемчә инде бу премьера. Менә әлеге яңа спектакльне тәнкыйтьчеләр ничек бәяләде? Камыр Батыр спектаклен без әле хәтта премьерасында чыгарга өлгермәгән идек. Ул безнең 21 көненә булачак. Бу һөнәр фестиваль кысаларында без аны тәкъдим иттек нәкъ менә тәнкыйтьчеләргә. Алар күрсен, бәяләсен диеп. Тәнкыйтьчеләрнең ул эштә спектакль турында сөйләшүләр ул инде билгеле эчке кухня дигәндәй. Ләкин алар бик зур бәя бирделәр. Спектакльнең нәкъ менә шундый горизонталь форматта эшләнгән булуына, чөнки бу драматург балалар белән эшләде. Бу әсәрне әкият нигезендә балалар яңадан үзләре уйлап чыгарып, бу геройларны үзләре аша уздырып, үзләре сәхнәдә нинди геройлар күрергә телиләр, шуларны яздылар. Бу бер яктан. Аннан соң килгәннән соң режиссер шулай ук эшләде. Бик иҗади яктан драматургның материалына сак кагылырга тырышып, балалар уйлап чыгарган материалга бик сак кына якын килеп,
Шуңа күрә ул бүгенге көндә заманча анда бераз гына дип әйтим, бераз гына хулиганрак мизгелләре дә бар ул спектакльнең һәм шул ук вакытта ул әгәр дә тамашачы әкият карарга килә икән, ул әкият булмаячак. Ләкин минем өчен нәрсәсе белән кадерле бу премьера, без нәкъ менә аны әзерләгән вакытта күрдек чынлап та бүгенге көн яшүсмерләренең ни дәрәҗәдә безнең фикерләүдән аерылып тора икәнлекләрен, аларның логикалары нинди икәнлекләрен һәм ул шуның белән яшь тамашачыга да кадерле булыр дип уйлыйм. Демәк, тиздән премьерасы җитә, барыбыз да күрербез, шулай бит? Алла берсә күрәбез. Хәзер әйдәгез, һөнәр фестивале турында тагын бер сюжет карап үтик әле. Безнең хәбәрчебез дә анда булып кайтты. Катнашучыларның да фикерен ишетеп үтик. Игътибар экранга. Бу елның декабрь башында 13-нче тапкыр Һөнәр бөтен Россия яшь режиссура фестивале гөрләде. Фестивальнең максаты яшь режиссерлар иҗатын киң катлам тамашачыга җиткерү, театрлар белән хезмәттәшлек итәргә ярдәм итү. Һөнәр яшь режиссура фестивален 3нче ел дәвам итәбез. Моннан 10 ел элек бу Һөнәр фестивале безнең театрга күчерелде. Хәзер менә 13нче ел Һөнәр фестивале ул дәвам итә. Тамашачылар игътибарына соңгы театраль сезонда сәхнәләштерелгән спектакль премьералары тәкъдим ителде. Мин әллә ни нәтиҗәләр андый фестиваль түгел. Минем менә берничә спектакль бар, күрмәгән, шуларны күрәсем килә. Һәм инде шунда ниндидер сәнгати рәхәтлек шул гына. Фестивальдә Татарстан Республикасы театрлары белән беррәттән Санкт-Петербург һәм Казахстанның Акмолинск шәһәрләре дә катнашты. Уйланырга тиеш театрлар. Тырыгыз, уяныгыз, тертергә тиешбез. Без бу безнең миссиябез шундый театрларның. Менә төбәкләрдәге театрларның да миссиясе шундан гыйбарәт. Безнең хәлебез шундан гыйбарәт, театрларның хәле шундан гыйбарәт. Түбән Кама Татар дәүләт драма театры Сәгыйть Рәмиевнең таң вакыты әсәрен сәхнәләштергән иде. Режиссерлары Туфан Имаметдинов аны пластик спектакль сыйфатында күзаллаган. Шуңардан бер өзекне сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Һөнәр фестивале тамашачыларда кызыксыну уята алдымы? Һәм республикабыз халкы кызыксынып йөрдеме? Менә быелгы һөнәрнең бер үзенчәлеге шул булды. Без театр спектакльләр куелганнан соң аларны карар өчен дә һәм безнең фестивальдә катнашучыларны бүләкләр өчен дә чакырырга тырыштык. Төрле өлкәләрдә эш иткән анда шәхесләрне, аларның 40 җирдә ярылып ята. Мәсәлән, ул министрлар бар иде алар арасында. Төрле өлкәләрдәге җитәкчеләр нигездә. Һәм шулай итеп күрсәтәсе килде, чынлап торып театрның эчке тормышы нәрсә белән яши һәм фестиваль кысаларында булган менә ул спектакльләрне килеп кенә китәргә түгел, утырып карарга, атмосфераны, залны тыярга һәм мин бик рәхмәтле аларның риза булып килүләренә һәм катнашуларына. Инде тамашачыга килгәндә ул фестиваль спектакльләренә тамашачының бит мөнәсәбәте аның төрле була. Ягъни, менә мин мәсәлән шәхсән үзем һәрвакыт театраль дөньяда нәрсә барына кызыксынып килә идем, фестивальләргә йөрергә тырыша идем. Әлбәттә, инде ул фестивальгә барган вакытта белеп торасың һәрвакыт спецификасына карап фестивальнең, аның максатына карап, нинди спектакльләр китерәчәкләрен. Менә бу очракта да шулай булды. Кайбер спектакльләргә, мәсәлән, читтән китерелгән спектакльләргә аңлашыла, теләп киләләр, күрер өчен нәрсә бу, безгә ярыймы, ярамыймы, туры киләме, нәрсә белән яшиләр. Ул барыбер нинди резонанс уята. Үзебезнең спектакльләргә килгән вакытта шулай ук безнең тугры тамашачы үзебезнең театр тамашачысы килә. Шулай ук әлеге кайбер театрларны, мәсәлән, Буа театрына бер төрле тамашачыбыз килде безнең, әйме. Аннан соң менә шул ук таң вакыты спектакленең шулай ук үзенең тамашачысы бар. Ягъни градациялар монда теге аермалар сизелә, ләкин мин киләчәктә әйтер идем, фестивальнең форматы күбрәк ул нәкъ менә рекламалау белән дә бик нык бәйләнгән.
кайбер Кешеләр йокламый да кирәк, кайбер шулай бит? конфетны ішінде конфет булмаган килештә сатырга мөмкин дигәндәй. Әмма мин чакырып калыр идем безнең Казан тамашачысына сизгеррәк булырга һәм гамлерәк булырга. Бу очракта без быелгы фестивальдә нәкъ менә үзебезнең спектакльләргә, үзебезгә кадерле булган милли спектакльләргә бик нык тамашачыны китерергә теләдек, чөнки ул безнең театр, ул безнең милли контент һәм киләчәктә активрак булырлар дип ышанып калабыз. Менә бит инде барыбыз да белә, фестивальләр оештыру ул бит инде бик күп вакыт таләп итә, бик күп көч таләп итә. Сездә бит әле һөнәр фестиваленнән кала да бик күп проектлар, лабораториялар үткәрелә, шулай бит. Әйтик, мәсәлән, Тамга, Асыл, Иделкәем, Кариба арслары. Әле менә яңа гына безнең кичә генә булды тантаналы шундый балалар сәхнәгә менделәр. Менә бу эшчәнлекләр театрның төп эшенә хилафлык китермиме? Ничек уйлыйсыз? Театрның төп эшенә хилафлык китерәдер дип исәпләмим, чөнки театр ул нәкъ менә шул иҗади спектакль тудыру процессында Үсәдер, шулай бит? үсүен дә үсә, ләкин шул ук вакытта театрның бит әле тышкы репутациясе дигән ягы да бар. Шул ук вакытта ул бары тик үз эчендә генә йомылган организм булса, шулай ук бик дөрес түгел, чөнки без дөнья нәрсә белән сулый, нәрсә белән яши, тирә-юнебездә нәрсәләр бар, шуңа карап үсеш үзгәрешләр кичерәбез дигәндәй. Мин бу проектларның барысында театрның организмында инде табигый рәвештә үзенең проектлары буларак исәплим һәм алар шулай үсәчәк, дәвамда итәчәкләр. Моннан тыш шулай безнең 2022 елга идеяларыбыз, планнарыбыз бар әле. Күбрәк театр мәйданына менә шушы яшь театраль коллективларны җәлеп итү. Шуның аша театрга яңа тамашачы китерү, яңа сулышлы тамашачы китерү. Шушы театр нигезендә үсәргә тиешләр, күреп үсәргә тиешләр. Мәсәлән, ул яшүсмерләр, балалар яшүсмерләр икән, алар барыбер шушы театрны үзебезнең өйебез кебек иттереп килеп йөрергә тиешләр дип исәплим. Насыйп булса, без менә ул проектларны тормышка ашырырбыз. Монда иң кыенга туры килгәне күбрәк театрның эчке менә бу цехлары, хезмәткәрләргә кыенгарак туры килә, чөнки аларга нагрузка күп, аларның бер туктаусыз эше бара. Актерлар әле ул теге фестиваль булган вакытта үз спектакльләрен уйныйлар да, алар сулыш алып, башка спектакльләрне карау мөмкинлекләре бар дигәндәй. Әлбәттә, ул проектлар күбрәк булган саен театрның эчендә тыгызрак, ләкин ул тонуста, ул үзеңә туктале, ничек дип әйтим, расслабляться иттереп, туктале, мин нәрсә беләндер янып киеп яшәмим дигән режимга күчерми кешене. Һәм мин үзем бик теге шундый актив режимда яшәгән кешеләрне, янып торган кешеләрне бик сокланам һәм яратам. Шуңа күрә ул барыбер шул режим, янып торган режимда булган очракта гына яшьләр театры үсәдә, эволюциядә кичерә ала дип уйлыйм. Әлбәттә. Тел мәсьәлесенә дә кагылып үтик әле сезнең белән. Агымдагы ел Татарстан Республикасында бит инде халыклар бердәмлеге һәм туган телләр елы. Менә шул уңайдан сорыйсым килә. Әлеге елның театрга йыгынтысы булдымы? Сезнең театр бит инде телне саклау буенча саллы гына эшләр башкара. Сездә барлык спектакльләрдә татар телендә уйнала. Менә әгәр дә статистикага да күз салсак, бүгенге көндә татар телендәге спектакльләргә халык йөриме? Менә иң авырткан җире шулдыр мөгаен театрның, чөнки без бит инде бер-беребезне күреп торабыз, театрлар һәм яшьләр театры ул гомумән үзенә бер юнәлештә эшли торган театр бит инде. Аның максаты да менә шул тел аша һәм ниндидер мәдәни кыйммәтләр аша тәрбияләү, шулай ук яңа сулыш эзләү. Тел ягына килгәндә монда татар мәктәпләре, татар балалар бакчалары, әти-әниләр. Әлбәттә, аңлы һәм чынлап торып баласын милли тәрбия бирергә теләгән әти-әниләр һәм мәктәп җитәкчеләре, укытучылар безгә алып киләләр балаларны һәм инде
тамашачысы бар театрның анык тәгаен билгеләнгән. Әлбәттә, ул алышынып тора, чөнки алар үсеп торалар бит инде. Ләкин нәкъ менә татар телендә спектакльләр уйнаган театрларга бүгенге көндә җиңел генә димәс идем. Чөнки бигрәк тә балалар өчен спектакльләр уйнаган театрларга бу яктан инде без килеп тагын тоташабыз шул үзебезнең аңыбыз белән аңлап, мин ул театрда гына түгел, алып килергә кирәк тамашачыны нәкъ менә аңлап, без менә бу татар мөхитенә алып килгәчтен бала башкача тәрбияләнәчәк дип. Мин моңа кадәр эшләп килдем музейда һәм музейда да шулай. Әгәр дә экскурсияларны русча үткәрәсең икән, анда күбрәк халык килә. Әгәр дә безгә әйткәннәре дә бар менә театрда, нигә рус телендә куймыйсыз интермедиаларны, яңа ел интермедиаларын нигә русча эшләмисез дип. Ләкин моның бит икенче ягы да бар, әгәр дә без русча эшләүгә күчәбез икән, аннан соң инде гомумән контентны русчага алыштырырга кирәк булачак. Моның куркыныч ягы да юктыр бәлки, ләкин миңа калса, без әкренләп өйрәнергә тиеш, без безнең өчен үзебезнең телебез һәм үзебезнең милли мәдәниятебез барлыгының табигыйлыгына. Әлбәттә. Луиза Николаевна, белән безнең тапшыруыбыз инде әкренләп безнең ахырына таба да якынлаша. Соңгы сорау итеп сезгә шундый сорау биреп үтим әле. Бүгенге көндә Кореев театры ниләр белән шөгыльләнә? Бүгенге көндә без менә әйткәнемчә Камыр Батыр спектаклен чыгарырга әзерләнәбез. Демәк, Премьерасы көтелә. Премьерадан соң ул спектакль безнең менә әле интермедиаларга рөхсәт ителерме файда уздырырга шик астындарак торабыз, әйме? Без аны яңа ел спектакль иттереп күрсәтәчәкбез. Ул көнгә 2 тапкыр уйналачак. Көндез балаларны алып килергә була, гаилә белән килергә. Аннан соң инде безнең киләсе елда, яңа башланган елда бик күңелле, анда шулай премьераларда һәм бик күңелле вакыйгаларда тора. Без әзерлибез шулай ук яңа елдан соң Нури Әхмәт абый Сафин, безнең театрыбызның Шишмә башында торган 75 яшьлек юбилее булган актерыбыз. Аның өчен махсус спектакль әзерләнә. Һәм без әзерләнәбез шулай ук январь аенда 6 яшь спектакленең премьерасына аны Резеда Гарипова куя. Һәм алга таба Рәмзия апабызның, безнең театрның актрисасы шулай ук Закирҗанова, аның юбилеена әзерләнәбез. Аннары инде премьералар, арты премьералар булачак һәм проектларда булачак, очрашабыз. Тамашачылар күзәтеп барсыннар, шулай бит. Сезнең белән сау булашабыз. Рәхмәт бүгін безгә килгәнегез өчен. Эшегездә зурдан-зур уңышлар телибез. Кореев театры чәчәк атсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, амин. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.